Быйылғы янгын урмандары айырыса құтыс-құс болды. Табиғатка кешеләргә күпме зыян келгенін күз аллаула ауыр. Бұл иртәләбет Башкортостан территорияһы янгындарына кыскаса күзәтү яһарга булдык. Студия кунагы менән. Студия кунагы республиканың гадәттән тыш хәлләр буенча дәүләт комитеты янгынга каршы хезмәт үзәк отряды баш белгесе Шамил Харисовты ихлас сәламләйбез. Шамил Афкатулы, хәерле иртә. Хәерле иртә. Һәүмәгез, бүген менә 9 сентябрь. Әле был ай башында ла янгындар турында сентябрьдә ла ишеттә килдек. Әле ошо көнгәсә ниндәй хәл торыш менә бүгенге иртәгә? Кайда янгын бар, кайда хүнде? Бүгенге көнгә менә шундай куанычлы хәбәр битендә кисә, безнең кисә 8 сентябрь иртәһендә 2 очаг бага тиклем урсалып әйткәндә действие итәйни. Бүгенге иртәлә Мына ошо 2 очаг, 2-һе хүндерелгән. Береһен кисә иртән был Межгорье калаһыннан 8 сакрым алыслыкта 820 гектар урман янайны. Мына кисә иртән шул полный ликвидация дип әйтәләр инде, руслап әйткәндә хүндерелде. Һәм кис көне сәгать 9 яртыла Баймак районында Баймак менән Сибай арасында янган урман, был 620 гектар урман йер, мына шул тулыһынса хүндерелде. Димәк, әле Башкортстанда тыныс итеп тына ала чөнки янгыннар хүнде. Бүгенге менә 9 сентябрь итәһендә Башкортстан Республика территориясендә урман янгыннары. Яхшы хәбәр. Ошо яй сыккан янгындарга дөйм алганда байкау яһагыз әле. Кайһы районнарда нисегрәк булды, кайда ныгырак янды? Дөйм алганда мына противопожарный режим тәүтәбе битендә был апрель айынан индерелде. Мына ошо көндән алып мына кисәге көнгә тиклем инде барлыгы 445 урман янгыны теркәлде. Былтыргы цифрлар белән сагыштырганда 314 янгынга күбрәк яки былтыр мына 131 урман янгыны теркәлгән, быел мына 445. Янгыннарның дөйм майданы быелгы елда 14253 гектар тәшкил итте. Былтыр был 4652 булган. 9601 гектарга күбрәк. Бында ла безнең цифрлар битендә 3 тапкыр күбрәк. Иң күп янгыннар безнең Беларт районында, Хайбулла районында, Баймак, Әбиялил, Бөрьян, Зияншура районнарында теркәлде. Бик ел булды. Сынапта быелгы табигать һәм быелгы кешеләр дә авылларга ала килде бит урмандар. Шулай да янгындардың төп сәбәпсе тип тиешле органдар ниндирәк фаразлалга сыгара? Бұл хорау бик сетерекле хорау битендә ул кемдер төп сәбәпсе был кеше фактор дип әйтә. Кайсы бер специалистлар монда күбрәк природный, табигый факторларда әйтәләр. Бұл 50-ге 50 дип әйтергә була. Бұл быел битендә табигать шундай һава торышы көндәр нык эҫе булды, коры торды. Шуңа күбрәк быел табигый факторлар бұл янгыннарны сыгуга булышлык иткәндер дип уйлайм. Сөнки көндәр нык эҫе торды битендә, мына кешеләр бында коры яшендәр күп булды битендә. Мына шулар аркаһында безнең основной тибетең төп янгыннар ошо факторларында килеп сыкты. Һәм шулай ук кеше факторлар бар, әлбиттә. Кешеләр безнең ял итәргә ярата. Шул ял иткән арала шул субсый калдырып китәләр битендә. Мәсәлән, бәлки генә калдырып бутылкананда лупа формаһында эшләп битендә ул янгын сыгарырга мөмкин. Шулай ташлап киткән машинадан китеп барганда, мәсәлән, ташлап киткән тәмәке төпсөгелә, урманда яндырган костер да инде, бешергән шашлык та барлыгы ла сәбәпсе булып тора. Бик кызыклы бер момент бар. Монда без формалы кешене күрһәк, ул пожарный, ягъни янгын һөндерүче, һез һөндерергә тиеш дип уйлайбыз. Санда мен үзем менә Хайбулла районында булганда, карайбыз бит инде. Анда формалы кешеләр монда утыралар, тигендә утыралар. Хорай башлаган, ни соң улар янгын һөндерергә бармайдар дип. Монда әйтәйек, МЧС-тың үзенең бурысы
урмансыларның үденең бурысы, янгын хүндерүчеләрнең үденең бурысы, дәүләт комитеты һәм башка бер 5 орган һәм һәрберегезнең үденең функция. Аңлатыгыз әле. Теге без бит ябай халык, ни өчен күмәкләп тормайыгыз да янгынды барып хүндермәйгез, күптән хүндергән буларны дигән фикер туа. Мен шәхсән минем быелгы шулай булды. Хәзер мин адактан законнарны өйрәнә башлагач, аңлай башланым. Кемдер инергә тиеш урманга, кемдер инмәскә тиеш. Мен шулардан аңлатагыз гына. Ең беренче асылыкка индирип кетейик. Янгын хүндерүүчүлөр мына ниндей төркүмдөргө бөлүнө? Бар федеральный янгын хүндерүү бүлүкчелери, бар республиканский, бар муниципальный, бар ведомственный, бар объектовый һәм безнең авылдарда ул добровольный дип атала инде ирекмен янгын хүндерүү бүлүкчелери бар. Булар бар бүтәһеле шул янгын хүндерүүчеләр. Һәм урман янгыннарына килгәндә инде профессиональ янгын хүндерүчеләр урман хүндергә хукуктары юк. Профессиональ янгын хүндерүчеләр урман хүндергә хукуктары юк. Бар тик ландшафт пожарларда гына. Ландшафт дип атала инде монда ландшафтный нимәләр шул ук урман ине, ялан һәм торф. Мына шул ялан менән торфтарды без хүндерергә имеем право дип әйтәм инде, урманды юк. Әгәр дә урман янганда, мына янгын хүндерүчеләр эргә тирәләге, шул урман янган эргә тирәләге авылдарды хакларга гына бурыслы, урманга инергә тиеш түгел. Әгәр дә инде урман теге неконтролируемый нык зур масштабтарда яна башлаганда гына, анда штаб приказ буенча гына алынды. Штаб төзелә һәм шул вакытта гына безне мына янгын хүндергә урсалап әйткәндә могут привлекать инде. Ләкин ошо ведомстволар ниндәйдер шундай хәлдәр сыккан осракта бергә берләшеп ничектер эшләйһегездер мөгаенде. Мына мин быел Арна буе Хайбулла районында булдым. Анда шулай ук безнең мына федераль янгын хүндерүү бүлүкчеләре булды. Шулай ук аэромобиль группа дип атала инде безнең АМГ дип атала. Шулай ук безнең служба мына Госкомитет РБПЧС, безнең служба, шулай ук урындагы администрация, лесниктар, ирекмәндәр, мына шулар барыһы бергәләшеп Хайбулла районындагы янгынды хүндерүдә катнаштылар. Һәм хаттан да хүндерү үргәндә бәләкәй бер куянда ла коткарганлык дигән хәбәр бар. Бында минерализованный полоса дип әйтәбез бит инде хәзер Наил белгә хәзер нәмкә икәнен минерализованный полоса эшләгәс каршы пал дип атала инде бу янган урманга каршы ут яңгынан сыгару. Шул палды эшләгәндән һуң шул пал буйлап, полоса буйлап дежурдар куела, чтоб янгын шул полосаның бу якка сыкмаһын өчен патруль оештырыла инде. Шул патрульдер йөргән вакытта безнең где-то 100 метр алыслыкта янгын сыгып, ут ялкын сыгып микән, ут янгын сыкты инде. Шуны барып хүндереп биргәндә куян балаһын тотып алдык. Ул шунда янгын арасында йөгереп йөргән һәм аны Исән куян балаһы. Исән, булганы. Шунда ук селфилар фотога төшеп, яңадан теге безопасный ергә алып барып җибәрдек. Җамил Афкач безгә бик күңелле хәбәрдар алып келде. Кичә 7 сентябрь көндө бөтә булган Башкортстандагы урмандар хүндерелгән, локализован дип әйттеләр. Шугылай дәгъдәле табигатыбызга хаксызлырак булай. Килә елга монда янгындар безнең котыбызны осырмаһын. Республиканың гадәттән тыш хәлләр буенча дәүләт комитеты янгынга каршы хезмәт үзәк отряд баш белгесе Шамил Харисов булды. Был иртәлә безнең зур рәхмәт. Уңышлы көнегезгә.